Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар! Без бүген кабаттан Ихлас йөрәктән тапшыруында. Районыбызда, белгәнегезчә, бик күп милләт вәкилләре дус һәм тату яши. Ә без бүген Субаш авылы керәшеннәре турында, аларның гореф-гадәт йолалары турында сөйләшербез. Бүген бездә кунакта бик күп еллар мәгариф өлкәсендә эшләгән, Субаш авылындагы Керәшен Нардуган халык ансамбленең оештыручысы дип әйтик инде, Зоя Ивановна Павлова кунакта. Исәнмесез, Зоя Ивановна. Арулармысыз, Зөлфия ханым. Арулармысыз, хәерле көн, хөрмәтле райондашлар. Зоя Ивановна, сөйләшүебезне гадәттәгечә инде балачактан башлыйк. Сез үзегез төп Теләченекеме? Әти-әниләр кемнәр иде? Рәхмәт соравыгыз өчен. Юк, мин Теләченеке түгел, Зөлфия матур. Мин Саба кызы. Саба районының биек булмаган таулар, шушы таулар эченнән челтерәп аккан чишмәләренең суын эчеп үскән Югары Шытсу кызы мин. Мин, без биш бала, 26 яшькә кадәр шушы Югары Шытсу авылында татар халкы белән бергә матур иттереп, шунда туып, шунда үсеп, шунда укып, шуннан тормышка чыгып, шуннан олы юлга чыгып киткән кеше. Менә минем алдан бер нәрсә әйтәсем килә. Шушы яшькә җитеп, шушы татар авылында яшәп, үзебез керәшен гаиләсеннән булып, мин үземнең, хөрмәтле туганнар, керәшен кызы икәнен белмәдем. Миңа бер вакытта да син керәшен кызы бит, кызы бит дип төртеп күрсәтүче булмады. Сугышка килгәннән соң инде шушы керәшен халкына, шушы авырга кереп киткәннән соң мин аның чын мәгънәсендә нинди халык икәнен, аның нинди йолалары, гореф-гадәтләре, бәйрәмнәре бар, өйрәнеп, белеп һәм инде шуны оештырып, шушы ансамбльне оештырып, менә шушы көннәргә кадәр килеп җиткән Нардуган керәшен халык ансамбле ул. Менә шулай иттереп, матур гына итеп яшәп ятабыз. Әти-әниләрем укытучылар. Менә мәгариф юлына кереп китүегез, алайса, балачактан сез бүтән юлны сайларга кирәк дип уйламагансыздыр да инде, шулай бит? Һич тә юк, һич тә юк. 40 елга якын икесе дә шушы Югары Шытсу башлангыч мәктәбендә белем һәм тәрбия бирделәр укучыларга. Шушы аларның изге рухына багышлап, Югары Шытсу мәдәният йортында Шәрифуллиннар, Гөлнара һәм Илшат, шушы әнием һәм әтиемнең изге рухына багышлап, безне чакырып, зур кичә үткәрделәр. 2 ел элек. Аларга мин бик тә рәхмәтле. Ә менә 40 елга якын сез балалар укыттыгыз мәктәптә. Ул вакыттагы балалар белән хәзерге балалар арасында аерма бик сизеләме? Сизелә. Безнең без укыган вакытта, менә безнең заманда, сыр заманында программа да җиңелрәк иде. Без икегә берне кушып үтәрдек, әйме? Шулай булса да без фәннәрне бик ныклы Үзләштерергә тырышадыр идек. Дәресләрне вакытында әзерләп, аннан соң укытучыларны нык хөрмәт итәдер идек. Укытучыларны, без укытучыларны Алла урынында күрәдер идек. Менә безнең дәрестә чебен очкан тавыш та ишетелмидер иде. Менә бик яратып, хөрмәт итеп укыдык. Әхлаки хезмәт тәрбиясе бик Күп биреләдер ие. Хезмәт тәрбиясе әле күбрәк тә бирелгәндер дип уйлыйм мин. Ни, э, хезмәтне яратып үстек, әхлаки яктан тотнаклы булып үстек, Аллага шөкер. Алар без артык теге бик гади булганбыз инде. Шулкадәр куркаграк дип әйтимме шунда инде, или ул кешегә ихтирам булды микән индеме? Ни, менә шундыйрак. Аерма бик зур, бик зур. Мин бүгенге көндә укытучыларга Хөрмәтле мөгаллимнәргә, хөрмәтле директорларга бүгенге көндә шушы катлаулы авыр эшләрендә зур уңышлар теләп калам. Ә сезнең менә авылда, сезнең гаиләдә дип әйтик инде, нинди керәшен йолалары сакланган? Безнең керәшен халкы гореф-гадәт йолаларга иң бай Халык дип әйтер идем мин. Әйе, бездә бик күп йолалар, гореф-гадәтләр сакланып калган, бәйрәмнәребез гөрләп үтә. Менә э, Раштуа, ул 7 январьдан 18 январьга кадәр дәвам итә. Нардуган аннан соң. Качману 19 январьда. Бәрмәнчек, Пасха, Тройсын, Питрау, Казанский, Элҗен, Пыкрау. Менә шушы бәйрәмнәр, алар бездә бик күп. Менә шушы бәйрәмнәрне без берсен дә калдырмыйча халык белән, Халык булгач инде ул, авыл белән булгачтан, безнең гаилә дә читтә калмый инде. Бездә бит инде халык аз. Бөтенебез бергә җыелып, менә шушы бәйрәмнәрне ду килеп, матур иттереп үткәрәбез. Мин санап киткән менә бу һәрбер бәйрәмгә сценарийлар язылган. Шушы сценарий нигезендә без аларны Нардуган халык ансамбле белән халыкка тәкъдим итәбез. Сценарийлар язылган дидегез, сез бит әле ул театральләштерелгән күренешләр белән дип әйтик инде. Әйе. Төрле ел буена менә төрле фестиваль, конкурсларда катнашасыз, шулай бит? Әйе, менә шушы ниләр белән, шушы сценарийлар белән мәдәният йортыннан безнең хөрмәтле методистларыбыз безгә инде җибәреп торалар бит инде шундый рәхмәт кәгазьләрен. Әйе, без аларны карыйбыз, безнең мәдәният хезмәткәрләребез Татьяна Алексеевна Романова, Лидия Ильинична Петрова, аларга рәхмәт, шушы форсаттан файдаланып аларга изге шушындый авыр борчулы эшләрендә уңышлар теләп калам, чөнки бездә халык аз, халык белән эшләү авыр, бала юк, мәктәп юк, Кеше җыйнавы, менә шушы престол бәйрәмнәрне үткәреп, аларны оештырып, халыкка җиткерү өчен бик күп тырышырга туры килә. Шуңа күрә аларга бераз авыррак, ләкин без тырышабыз. Һәм инде менә шушы бәйрәмнәребезне Күрсәтәбез, халыкка тәкъдим итәбез. Ә соңгы нинди конкурсларда катнашкан буласыз бар? Соңгы конкурс, соңгы елларда дип әйтик инде, без конкурс, фестивальләрдә күп йөрибез инде. Аллага шөкер, районда үткән бер генә фестиваль дә, бер генә конкурс та, бер генә чара да бездән башка, безнең ансамбльдән, Нардуган ансамбленнән башка үтмәс, үтми дип әйтер идем. Без тырышабыз катнашырга. Үзем шәхсән үземнең генә катнашкан фестиваль конкурслардан әйтер идем мин 2017 елдагы Женщина года, Мужчина года, ел хатын-кызы. Ел хатын-кызында Балтачка бардыкмы соң инде ни бөтен Нардуган ансамбле килә, килде инде мине яклар өчен. Бик матур, анда сез дә бар идегез. Ул Более-менее җиңелрәк тоелды миңа ул конкурс. Бик күп районнар катнашкан иде инде анда. Без инде үзебезчә тырыштык. Аннан инде грамоталар, бүләкләр алып кайттык без. Рәхмәт аларга. Жюри безгә тиешенчә бәяләде. Әмма тагын бер конкурсны әйтеп китәсем килә, ул да булса Нечкәбил. Үз тормышымда Иң катлаулысы, иң истә калганы, номинацияләргә, заданиеләргә бик бай булган, бер генә минутта тик тотмый торган, шулкадәр авыр конкурс булды. Җәй буе тик тотмый. Җәй буе тик тотмый. Сез үзегез дә менә шушы нечкәбилдә катнашкан кеше бит инде, сез беләсез. Бер дә тик тотмадылар. Безнең заманда әле ул гадиерәк иде кебек. Сездә гадиерәк иде. Менә минем лицейда, колледжда укучы кызым бар. Менә, ну, менә ул оныгым, Анжелика. Былтыр бу 2024, 2023-тә керәшен чибәре булып калды инде республика күләмендә ярышта. Петро бәйрәме. Петро бәйрәмендә керәшен чибәре булып калды. Менә ул булмаса, мин аны бәлки җырып та чыга алмаган булыр идем. Сез Анжеликаны искә алдыгыз. Яшьләр турында да сөйләшеп китик әле. Авылыгызда яшьләр күп дип беләм, алар актив дип беләм. Әйе, алар бик актив. Алар турында сөйләп китегез әле. Яхшы. Алар бик күп, алар актив, алар, ну бит инде хәзер бөтенебезгә дә билгеле булганча, авыл бушап бара, авыл картая. Туучылар аз, үлүчеләр күп дигән кебек, бакый дөньяга күчүчеләр. Әмма бездә яшьләр бик активлар. Актив, аның активлыклары менә шушы бәйрәмнәрдә, конкурсларда, фестивальләрдә күренә. Аларны мәдәният хезмәткәрләребез бер звонок кына җитә аларга, бәйрә кайталар алар. Кайталар, репетицияләрдә катнашалар. Әле бит менә һәрбер бәйрәмегезнең дип әйтик инде сезнең, нәкъ менә яшьләр генә эшли торган ниндидер йолалары бар. Әйе, әйе, бар. Менә ул такыя үрү, тәгәрмәч әйләндерү. Әйе, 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 рәхмәт искә төшерүегезгә. Бәйрәмнәрдә священниклар килә, келәү үткәрәләр. Һәм инде анда яшьләр дә килгәли, киләләр. Теге бик күп булмасалар да, Җолаларны хөрмәт итәләр дип әйтәсем килә. Менә олы көнне генә әйтик, әйе, келәүдән соң алар менәләр тау башына. Тәгәрмәч әйләндереп төшерәләр. Аннан соң мылтык аталар. Бу нәрсә? Бу инде зур олы келәү үткән, ураза үткән һәм инде бу ураза вакытында электән килгән инде ул борынгы әби-бабайлардан җеннәр, шайтаннар йөри икән дип инде. Шушы җеннәрне, шайтаннарны куалар. Нәй, теге нәй, нинди кешеләр дип әйтәләр? Тискәре, уңай кара кешеләр. Кара кешеләр, әйе. Кара кешеләрне куу өчен эшләнә менә бу. Киемнәрегез турында да сөйләшеп үтик инде, Зыйванна. Әйе. Киемнәребез безнең ерактан, борынгыдан, әби-бабаларыбыздан бүгенге көннәргә кадәр килеп җиткән киемнәргә карап тегелгән киемнәр. Бу минем әзрәк кенә заманлаштырылганрак күлмәк, ләкин сугылган күлмәк. Тотып карыйм әле. Тотып карагыз әле. Киндер күлмәк, киндер күлмәк. Менә тегеләрендә. Ну, безнең күлмәкләребезне чыгышлар ясаган вакытта хөрмәтле тамашачыларыбыз күрәләрдер инде. Чыгышларны күп ясыйбыз бит инде. Киндер күлмәк. Аннан соң ул киндер күлмәкләр сатин, гади күлмәкләр белән алышынган. Күлмәк һәм суккан алъяпкыч. Бу алмалы алъяпкыч дип атала, ләкин монда алмалар түгел, менә менә так, дүрт, алты кырлы, менә шундый фигуралар белән. Алар күп төрле фигуралар эшләнгән алъяпкычларны. Без шушы алъяпкычлар белән чыгыш ясарга тырышабыз. Хәзерге заман алъяпкычларын бик кияргә тырышмыйбыз, чөнки борынгылыкны күрсәтергә кирәк бит инде, әйе бит. Һәм инде менә шушылай итеп беләзекләр инде, бу минем современный беләзек инде. Беләзегем сынды, гафу, элеккеге беләзекләребез бар иде инде. Элеккеге беләзекләр, борынгыдан килгән беләзекләребез дә бар. Аларны безнең кызларыбыз, түтиләребез тагалар. Беләзекләр тагабыз менә шундый. Һәм тамакса. Бу тамаксага инде 250 елга якын вакыт арасы үткән дип әйтсәм дә, һич тә ялган булмас. Тамаксабыз бик борынгы. Монда инде Александр бер дә, Павелныкы да бар монда, Екатерина вторая да бар, икенче дә бар. Менә шушындый тамакса. Аннан соң менә безнең тагын түшлек. Менә шундый түшлек. Менә шундый түшлек. Менә шулай итеп киеп куябыз без. Шулай ук монда бик күп тәңкәләр. Бу тәңкәләр дә инде бик борынгыдан килгән тәңкәләр. Бу минем кайнанамның, нәнәнең әнисенеке, Евдокия түтәйнең түшлеге. Менә моның артында менә шушындый Н хәрефе. Бу Н хәрефе түгел, бу тамга. Бу ике вертикаль, бер горизонталь сызык. Алар инде аны Н хәрефе бирәбез дип әйтеп, куябыз дип әйтеп куймаганнардыр безнең борынгы бабайлар. Думаныкылар, без думаныкылар, безнең кушамат думаныкылар. Борынгы бабайлар, дума бабайлар, дума әбиләр укый яза белмәгәннәр. Ә ниләргә, документларга кул куярга кирәк, кәгазьләргә кул куярга кирәк бит инде. Менә кул кул куя алмагачтан шушындый тамгалар барлыкка килгән. Инде бик күп нәрсә турында сөйләштек, Зыйванна, гаиләгез турында да сөйләп киттегез инде, оныклар турында. Гаиләбез 1979 елда институтны бетергәннән соң мине шушы Керәшен авылына җибәрделәр бит инде. Су башына килеп кердем. Укыган вакытта хыялларны үзең беләсең бит инде. Шундый зур хыяллар белән килеп кергән Зоя Ивановна, бу кечкенә генә Субашка килеп кергәчтен. Әле ул вакытта Субаш кечкенә булмагандыр? Субаш кечкенә булмаган инде, но минем күз аллавымча, теге укыган вакытта бит инде синең күз алдыңа бөтенләй бүтән төрле картина нитә бит инде, зур ия. Анда гөрләп тора торган Субаш ул вакытта. Ну, без август аенда килеп кердек, анда печәннәр ята иде. Печәннәр киптерәләр иде. Менә шунда эшләп киттем инде, мин әйтәм, мин китәм. Мин әйтәм, мин яңа елга кадәр менә эшлим дә китәм. Кая сиңа китү? Халкы, менә шушы Субаш халкы, андагы күңеллелек, хәтта шул суга да кайтмый башладым бит бер заман. Ник кайтмыйсың, кызым, диләр. Мин әйтәм, монда күңелле, монда рәхәт. Мин әйтәм, су башында, әй, шул суда бу кадәр күңеллелек юк, мин әйтәм. Э, менә шушы халкы искиткеч җырлы, моңлы, җырлы, моңлы, э, шундый дәртле халкы э, мине үзенә чын мәгънәсендә бөтереп алды име. Мин хәтта инде, менә әйткәнемчә, ялларга да кайта алмыйча, шушында матур итеп яши башладым бит шушы Субаш авылында. Хәтта инде менә кешесе бик ошады, халкы, әйтәм ич тагын бер тапкыр инде, балалар, коллектив. Минем Китәм, китәм дигән дип йөргән уйларым, фикерләрем таралып китте. Менә дуслашып киттек бит инде. Һәм инде мин э, тормышка чыгып куйдым. Шушы Думалар, Думалар нәселенә э, Павлов Петр Николаевич дигән яшь кенә бер егеткә кияүгә чыгып куймасынмы Зоя Ивановна. Менә шулай итеп безнең гаилә барлыкка килде. Безгә инде Яши башлаганга 45 ел, хәтта әйтсәң, үзең ышанмыйсың да, 45 ел гомер үткән. Әйткәнемчә, әллә 45 көн ул, әллә 45 ай ул, әллә 45 ел ул. Менә шундый гомер тиз үтә, аккан су кебек. Өч балага гомер бирдек, ике малай, бер кызга. Ходай оныклар белән сыйлады, оныкларым бишәү. Анжелика бит инде медицина колледжында укый. Дүрт оныгым бар, дүрт внучкам бар, бер оныгым бар. Аллага шөкер, мин алардан бик канәгать. Әбика гына дип торалар. Шатланып каршы алам, тәмле әйберләремне пешереп. Бик яратып, бик сагынып каршы алам. Рәхмәт аларга. Мин гомумән оныкларыма бик куанып яшим. Сөенечләр бик күп булсын инде ул, Зөлфия. Менә борчулар да юк, юк дип әйтмәс идем. Мин бу теге җәмгыять белән бәйләп әйтәм инде. Иң беренче, гомумән әйткәндә, иң беренче өйләребез тынычлансын иде, Алла бирсә, Алла бирсә. Сөенәм үземнең исән-сау булуыма, менә шушы тату, матур гаиләм булуга, сез булганга, әле исән-сау шушы Нардуган халык фольклор ансамблендә яшәвем белән, аның төп солисткасы булуым белән, һаман да күп чыгышлар ясавыбыз белән, безне яратулары белән нык сөенәм. Авылда нык хөрмәтлиләр, районда, республикада барыбызны да беләләр, йөздән күреп таныйлар. Гомумән, үзебезнең яшәвебез белән Ходайга рәхмәтле, Аллага рәхмәтле. Алга таба да шушылай яшәргә, иҗат итәргә, тормыш итәргә язсын. Менә бу безнең өчен сөенеч. Борчуга нәрсә өчен борчылам? Менә шушы алдан әйтеп киттем. Э, Зөлфия, э, демографик процесс. Э, буыннар чылбыры өзелү куркынычында тора, алдында тора. Туучылар саны бөтенләй юк диярлек. Һаман да шул бакый дөньяга күчүчеләр бик күп. Авылда халык азайганнан азая, яшьләр аз, шул кайтканда киткәндә авыл күмелә шау-шуга җәй көне балалар кайткач инде, оныклар ниләр белән дигән шикелле инде, кунаклар белән. Ә болай авылда көне буена авылдан бөтен авылда да шулайдыр дип беләм инде, мин аны курыкмыйча әйтәм, урамнан бер кеше дә үтмәскә мөмкин. Менә бу минем өчен нык борчуга сала. Минем инде менә тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Минем инде Чынлап тапшыруга менә килгән. Тиз үтте бу. Әйе шул, сезнең белән бик күңелле, күп нәрсә турында сөйләштек. Минем инде тапшыруга килгән кунагыбызга бер сорау бирәм. Бирергә яратам дип әйтим инде. Сезнең өчен нәрсә ул бәхет? Әйе, бәхет. Бу бик актуаль сорау. Аны кая барсаң да, аны миңа бирәләр. Әйе, бәхет ул күпкырлы төшенчә. Иң беренче мин әйтер идем, бәхет иң беренче туганнан ук башлана. Әгәр дә син шушы якты дөньяга аваз салган вакытта бөтен ягың тигез булып, бөтен э, сау сәламәт булып син тугансың икән, син беренче бәхетле. Син инде кереп китәсең шушы аклы каралы дөньяга, әйме? Һәм инде э, син Укыйсың, белем аласың, әйе бит инде. Белем аласың. Ә бөтен кеше дә югары белем алып бетерә алмый. Ну, мин э, инде э, э, укыйсың. Укыганнан соң инде син алырга тиеш буласың һөнәр. Менә шушы син дөрес һөнәр алырга тиеш. Яратып аны син эшләргә тиеш. Елмаеп өйгә кайтсаң, елмаеп чыгып китсәң, канатланып өйгә кайтсаң, шушы Һөнәреңә һәрвакытта да турылыклы булсаң, менә минем хезмәт кенәгәсендә бары бер генә һөнәр, укытучы. Бүтән бер һөнәр дә юк. Э, бу шулай ук бәхет дип беләм. Э, тормыш иптәшеңнең уңу, менә бу бәхет. Э, һәм инде балалар, оныклар бәхете. Форсаттан файдаланып, безнең шушы көннәрдә әниләр көне якынлаша. Хөрмәтле әниләр, үзем дә әни кеше, әби кеше буларак, сезне якынлашып килүче әниләр көне белән чын күңелемнән котлыйм. Сезнең һәрберегезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык, гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булып, тазалыкта, байлыкта, пар канатларыгызны тигез кагып, Балаларыгызның куанычына, оныкларыгызның бәхетләренә сөенеп, матур иттереп яшәргә Ходай насыйп итсен. Очрашу шуның хәтле дә рәхәт булды. Менә минутларның ничек үткәнен дә сизми калдык. Үзегезгә бик рәхмәт. Үзегезнең теләгән теләкләрегез үзегезгә әйләнеп кайтсын. Исән сау булыйк, гаилә тигезлеге, оныклар бәхете күрергә язсын. Рәхмәт. Тагы да сезне тапшыруларыбызда көтеп калабыз. Һәм инде, хөрмәтле райондашлар, сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Сау булыгыз. Хушыгыз.